Менә монда тагын 2 тәкә. Менә монда 7 баш кырманлык. Булар бар да бажайларга инде. Бажайларга, үзебезнең туганнарга, бажайларның балаларына. Булар инде менә апрель, май, июнь айларында буларның яшьләре тулды. Яшьләре тулган кырманлыклар, булар бар да саулык. Менә шулай итеп ел сайын үстереп, әзерләп торабыз инде. Бажайларга күбрәк үзебезнекеләр бажайлар алалар. Үзеңнең ризалыгыңны нәгъмәт итеп, шалнасы шушы кырбанлыкны Мөдәррис улы Мансурдан, Файзулла кызы Диньядан, үзеңнең дустың Баяддан Ибраһим алейһиссаламнан кабул кылган кебек кабул кылып ал. Бисмиллаһи Аллаһу акбар. Кырбанны шалганда инде сул ягына салабыз, кыйблага каратабыз, арттагы 10 тәпине истәгесен бәйләмичә калдырабыз, 3 тәпиен бәйлибез. Ул теге аны әйтә торганнар инде, теге шулай тиеш дип. Инде ул аны без уйлыйбыз, теге канын кәшәйтеп бетерергә дә. Шуннан тәпиен силкеткәчтән аны да чыгып бетә торгандыр дип. Бездә менә үткән елда шул бәяе килограмм живой весы сарыкның 250 сумнан. 10 мең шамасы була инде. Ия, менә ул 40 килограмм килә икән инде ул 10 мең. Һәрбер нене үсибез инде. Үчә артып үткәрәбез. Анары менә шуңа игътибар иттем, сарыкны кырбан сарыгын дип әйтик сатып алганда акчаны алдан берип куярга кирәк икән. Ия, шалганчы, кырбанны шалынганчы инде акчаны түләргә кирәк. Ул инде ато сатып алган кеше шутыннан үтми. Савабы аңга бармый. Менә сез үзегез суясыз һәм суйганнан соң шушы сарык хуҗасына дип әйтик, кырбан хуҗасына атап намаз укыйсыз. Ия, һәрбер шалынган кырбанга аерым-аерым намаз укыйбыз. Аның әле намазы загырак, анда 10 тапкыр 2 рәкъгат намаз инде ул. 10 тапкыр кул Аллаһ белән укыса, загырак намазы загырак була. Сөйләбей намаз укырга керде. Ия, менә Аллаһка тапшырып хәзер беренче кырбанга намаз укырга ниятләнәм. Һәрбер кырбанлыкка аерым-аерым намаз укыса. Аузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Илаһым ният кылдым. Беренче салган кырбанлыкның намазын укымакка. Yüzünü yöneldirdim kıbla tarafına halisen lillahi teala. Allahu ekber. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ulema sohbet edelim birlikteyiz. Менә сезгә бәйрәм иттереп, үз пишемдә кыймак пешереп алып килдем. Ой, пиш кыймагы. Пиш кыймагы, пишебезне сүтмәдек, калдырдык, газ булса да иде. Менә без шуны эшләдек бит әле. Менә хәзер карарбыз инде, кемнең кыймагы тәмрәк булыр микән? Телегезне йөртегез ахыр. Шулайрак булды бугай бу. Бик тәмле. Нәрсә карыйсыз? Үзегезне карыйсызмы әле? Менә шулай ул эксклюзив тапшыру. Иртә белән кыймак пешердек. Эфирдә тапшыру да чыкты. Beyramlar bilen sizin. Allah'a şükür. Oy tembek şişegilerin, erkilelerinde çocuklar gül beyram sayan elhamdülillah. Haydi baba, akşam şurası var. Güzel güzel. Akrabes. Vallahi. Elhamdülillah. Qonaqlar ofitarga Allohga sizlarni jiyamiz. Mana bunda qizlarga ko'rsatib beraman hozir.
Алараны изләре җыярлар аннары. Монда гайтларын гына бер куясы. Моны гайтсын кая куйдыгыз? Уйнамасынга. Ой, бигрәк әйбәт бер сыйфаткан бабай. Бигрәк яхшы. Әлхәмдүлилләх. Ашлары да шулай булсын. Бик әйбәт булган икән. Йомшак. Ничә сәгать инде корбан чалалар? Бу сарык ничәнче инде? 11-нче сарык. Субханалла, машалла. Башларын күнгәннәр бу сарыкларның. Ә менә тиреләрен элеп куйганнар. Кояшта матур гына кибеп торалар. Ходай Тәгалә кабул итсен инде чалган корбаннарын. Sen ko'zikmi? Ko'rasizmi? Әтисең дәме, әтисе, өйі, әтисе. Әнисі қайда болған бұл қызның? Бар да яраталар әмі сені. Менә ашлар пеште, әлхәмдүлилләх, итләр ашка тыкмашына суасы калды, итләрне турап куйдык, әнә җылынып тора, кунаклар килергә. Көз көне күкәйләр йомыркаларны катырабыз да, алар сарырак була. Морозильникта. Морозильникта катырабыз. Һәм шуны кыш буе тотам инде мин, ишәр итеп пакетка салып катырам да, аннан пилмән ясарга да бик әйбәт. Тыкмачлар да үтә әйбәт була инде, сап-сары булып. Сен сытып соклыйсың моны, или шу түгәрәк? Чистартып. Чистартып. Каткан күкәй? Каткан күкәйне шул ишәр итеп пакетларга тутырам, салам да шулай катырам. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ашыгыз өлгереп килә, менә тыкмаш кына сыласып килә якынрак ана. Менә үзебез басып кискән тыкмаш. Үзеңнеке бисмилла итеп эшләнгән, әлхәмдүлилләх. Шундай яшь матур шибер, шундай яшь ханымның исә. Мен шундай шибер инде. Карыйм сезне эвләрегезне, потому что Башта йортка дуа кылабыз. Аузубиллахи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Аллаһумма рабби инзилni munzalan mubarak wa anta khayrul munzilin. Ya Allahumma rabbim şu yurtga rahmetinni, bereketini hamda sağlık farishtalarından tazmin eyle. Şu yurtda yaşayanlara tozalıq, sağlık, yaxşılıqlarına iyilik versen eyle ya Rabbim. Ya Rabbim maldakinden de tozalықта, sağlıkta quvonib sog'lanib qolib, xasta ko'rsa yashovlarni nasib eylesan ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلكم ستر الله وذلة الله ويستغفر لكم شافع الله وخير الله ويتسان مدافع لكم شافع الله حمد نساركم ويتسان مدافع لكم شافع الله غزل نساركم ويتسان مدافع لكم شافع الله فارخا نساركم ويتسان مدافع لكم شافع الله قضى غالي بنوركم ويتسان
آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين الله Құрбан ғайытына келген қонақтар бар стеллар тыңда отырушылар енді сәдақаларны шушылай түртіп тәренкеге салалар. Мұны қазір шутлап, пакетқа салып, yazып қойып, ала берсе, мәшітке тапшырабыз. Менә құрбан итен бүлелер. Құрбан итен қазір шығарабыз да, аннан соң енді барысы бірге тәкбир әйтеп, ошайшақлар ала берсін. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Майлы болса тәмле була. Майын көбейтіп салып, құртлары белән әйбәтләп болгатып, безнең якта менә шушындый җимешле, кортлы бәлеш пешерәләр ашларга. Шуны болгатып чыгарабыз. Бу бик сладкий тәмле. Башы көтәріп шыққанда мұны көтеремін. Bizler bu sıkıntı nefesinde bu sivarından silahlar için bu beyran günlerinde bazı mevzular bilen buna etken için indi şoğun kurbanlarımızı atıp tamam şişesini indirmeden şoğun kurbanlarını Allah Teala kabullardan bulsun. İndi o kuan kurbanlarımız kabullardan bulsun. Ervahların ruhları şad bulsun. İndi kuvvetimiz, niyetlerimiz, uluyumuz etiyenilerimizle girişir. Ruhlaşan burada inanılan ruhlaşan bulsun. Ruhlanı görsünler. Her vakit isteyenler şurada rızıklar bile, halal rızıklar bile, halal mallar bile tuttursun. Tapkan mallarımızın, tapkan rızıklarımızın bereketi bulsun. Gayet günlerimizde, kurban gayet günlerinde susulaymına yengilçe gene kurken gitip kadar yağmur yoğup gitti. Şimdi susu yağmurlarım, şifalı yağmurlar bulsun. Şimdi oğuzlarımız mum bulsun, iteşi oğuzlarımız şimdi berengibiz. Tekrar bulsun, benim oğuzlar olurga yazsın, Allah-u Teala yağmur tağın yoğup tıra. Şifalı yağmurlar bulsun. Хөрмәтле тыңлаучыларым, менә шулай бүген мин иртә таңнан Киров өлкәсендә эшләдем. Дөресен әйткәндә мин ял итмәдем. Шаярып ял итәм дип язсам да, Ходай Тәгалә әҗер савапларын насыйп итсен. Менә шулай иттереп, регионнарда яшәүче татар милләтенең тормышы белән таныштыруымны дәвам итәчәкмен. Каналыма язылырга онытмагыз һәм видео астына фикерләрегезне дә калдырыгыз. Менә Аллаһның рәхмәте Құрбан ашы узуга кыйып яңгыр ява башлады. Бәрәкәтле яңгырлар булсын.